Республика матбугат басмаларына ядылу кампаниясы давам итә. Бұл ертәне безнең менән Башкортстан Республикаһы нәшрият йортының матбугат басмалары тарату бүлеге мөдире Айнар Рәзән улы Байбулатов һәм Акбудат журналының баш мөхәррире Лариса Хашим кызы Абдуллина каршы ала. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Хаумыгыз. Матбугатка ядылу кампаниясы нисек бара бүгенге көндә? Бүгінгі күнде матбугатқа ядылу кампаниясы әдірек кіна қалышып бара деп әйтергә керек, теге ел менән 5%-ка. Теге ел 26 апрельга 90 мең дөйем тираж булһа, быел 26 мең, 4 мең генә. Шуга халыкты әүземрәк булырга сакырам. Әмма бына безнең Акбудат журналыбыз алда бара, киресенчә. Элек 1100 Елдан-ел күбрәк ядылалар инде. Күбрәк ядылалар дип әйтеп булмай, әмма һәйбәт эшләй Лариса Хашимовна бөтә ердә йөри, шуга һәм халык ярата бит инде Акбудатты, балалар ярата. Лариса Хашим кызы Акбудат буенча нинди алымдар кулланаһыз? Бuna ул бер уйлаһаң 1000 тираж ул Акбудат өчен тиражмыни? Ул бик әз, ул снапта бер караһаң без журналлар арасында, матбугат арасында бәлки Рәсәй менән сагыштырып караганда башка төбәктәр менән снапта ул һәйбәт тираж. Әмма бuna учительская газеталар шундай мәкалә сыкты. Хәзер балалар бик укымый. Әмма укымаган бала ул Рәсәйдән шул Башкортстандың лайыклы гражданины була аламы? Акбудат ул балалар басмаһы баланың иң беренче китабы. Шуга мөмкин тиклем безгә баланы китап укырга өйрәтергә кирәк. Чөнки китап укыган бала бөтенләй икенче төрле фикерләй. Ул китап укыган бала, уның фантазия үсешкән бала. Ул үзенең алдына килеп торган мәсьәләләрне тиз хәл итә. Буны фән тарафыннан исбатланган. Гомумән СССРның бит инде иң күп китап укыган ил дигән даны бар. Буна шуны без кире кайтарыр өчен басма матбугатка зур игътибар бирергә тиеш. Бигрәк тә буна бүгенге заманда әгәр бит Россиянең исендә халыктың бердәмлеген, ошо патриотик рухта, илһөярлек рухында балаларны тәрбияләргә теләйбез икән, снапта балалар басмаларынан башларга кирәк. Балалар басмаларында уен аша, төрле бәкәлдәр, халык иҗаты аша, башка милләтләрнең әсәрләр, халык, мәсәлән, Акбудатта бар рубрика Дөнья әдәбияты башкорт телендә. Без башка халыктар белән таныштырабыз. Кескәй башкортты башка халыктың әкиятләре белән төп түңәрәк җир шарында кескәй башкорт белә үзенең халкынан тыш, Урал тауларынан да башка таулар да бар, башка халыктың әкиятләре бар. Һәм буны ошолай эшләргә кирәк тә. Басма матбугатһыз берничә дә мөмкин түгел дәүләттең киләчәген булдыру, төзү балалар басмаларынан тыш. Һәм без һеҙҙең мәдулганса килешәбез, әмма укыусыларҙы йәлеп итеү өсөн төрлө акциялар үткәрелеп тора бит, ошолар тураһында тулыраҡ һөйләп ебәрегеҙ. Акциялар һәр саҡ үтеп китә. Тәү башлап шуны әйткем килә. Акбудат уҡыған балалар ул башҡа матбугатта ла уҡып үтә. Ағиҙел, Шоңҡар журналдарын, Башҡортостан гәзитен, Йәшлек гәзитен, Ҡыҙыл таң, Башҡортостан Республика гәзиттәрен уҡып тора ул. Безнең нәшриәт йортында һәр саҡ акциялар. Бына иң төп 2 акция тураһында һөйләп китәм. Беренсе ул яҙыл һәм бүләк акцияһы. Безнең яҙыусылар 2 матбугат баҫмаһына яҙылып, шул квитанцияларҙы беҙгә info@rbsmi.ru-га ебәрергә мөмкин. Ягъни 50 йыллыҡ октября 13 бинаһына 212 кабинетына ебәрергә мөмкин почта аша һәм бик һәйбәт приздар еңергә була. Шулай уҡ беҙ Юлдаш телеканалында сәләм тапшырыуында уйнатабыҙ уны ярты йыл һайын 5 ҙур приз. Ул мотоблок, һауытҡыс, телевизор, ноутбук, пылесос. Ильяс та уйнап ҡараны. Мин дә уйнап ҡараным, еңеп булманы. Еңеп булманы, әммә ул ярты йыл һайын була, шуға һәр саҡта өмөттө өҙмәйек. Яҙылып торайыҡ. Бирешмә, Ильяс. Бирешмәйек. Һәм икенсе бына беҙҙең изге подписка тигән акциябыҙ бар. Һәр теләүсе беҙҙең махсус хәрби операцияла булған һалдатыбыҙҙың ғаиләһен яҙҙырта ала инде. Уны яҙыртыр өсөн редакция менән үҙегеҙҙең муниципалитетта, йәғни беҙҙең республика матбугаты менән бәйләнешкә керергә мөмкин һәм бөтә шарттарҙы унда әйтәсәктәр. Бөтә шарттар интернетта яҙылған. Интернетта яҙылған, шунда табырға була инде. Табырға була. Акбудат журналында ниндәй акциялар балалар өсөн? Акбудат журналы мына мин тотып алдым әле. Без уйындар оештырабыз. Әле лә бара, мәсәлән, бездә конкурс. Балалар туган илгә һөйү, батырлар тураһында видео шиғыр
төшіріп, ата сілері, тәрбиесілер мен оқытушылар мен Ақбалат журналының контакте социаль сетьлерінде төркімінде бар ол һәм шунда ибәрәһеләр мин үс баш киім алып қайтты. Мына Россияның яңа территорияларынан, Луганск, Красный Лучта алдым. Ол ВДВ тибет витне гаскәрендә катнашучылар бәләкәй биретка зәңгәр, бере әлеге махсус хәрби операциялар катнашкан егетләр киеп бергән башлык, өченчесе безнең шу гадәттәгесә безнең атайларыбыз кигән пилотка. Шу үс башлыкта уйнатабыз. Менә бер башлыкта уйнатабыз инде тавыш бирү буенча, калган ике бере еңеүсе буласак балалар баксалары арасында, икенче еңеүсе мәсәлән 4нче класска тиклем без кискәйдәр белән эшләбез 0+. Шуга кискәйдәр өчен кискәйдәр арасында менә бу конкурс. Гомумән конкурслар әллә-нәлә оештырып торабыз бит. Менә ул конкурсларны оештырабыз, менә тап әлегелә баягы башкорт телен белгән, үзенең шәҗәрәһен белгән, үзенең халкының тарихын белгән балалар арасында. Конкурстың аның бердән бүләк оту бит төп максат бүләк оту гына түгел. Ундагы бына баланың телде белү. Мәсәлән, Word форматында бер конкурс эшләгәнек, Расима Ураксина исемендәге. Унда 4 яшьлек бер бала шигырь язып биргән, минең бөек Башкортстаным дип. Шуга ышанагызмы? Бу килеп сыкты ата-әсәләр һәм тәрбияселәр арасында конкурс. Шуларның мин үзем өчен инанганмын. Конкурста балалар арасында эшләргә кирәк видео. Видео конкурста баланың телде нисек белгәне, уның нисек шу шигырьне нисек итеп артист буларак һөйләй белү халаты бөтәһелә күренеп тора. Һәм бuna Россиянең яңа территориялар дигәндән менә ошо бер ике хан эшләнек бит инде. Луганск халык республикасындагы балалар өчен һәм Донецк халык республикасындагы балалар өчен улар безнең авторларыбыз шул төбәктең балалары. Бuna без улар белән күрешеп кайттык ошо март айында. Унан тыш Акбодат ул башкорт балаһы бит яшәй Башкортстанда гына түгел. Бuna мәсәлән һеҙҙең кулдагы бер хан, ул башкорт теленең төньяк көнбайыш диалектында башланган. Гайна башкортлары балалар өчен махсус сыгарылыш. Гайна башкортлары балалар өчен сыгарылыш эшләнде. Бuna тышында тора Исмагил Тасимов үзенең малайдары менән, бuna бу безнең мәгъдәнсе Санкт-Петербургтагы Дур тау институтына данлыклы тау институтына нигез халусы бит инде. Ул батшага хат язып, ошоны оештыра, үзенең аксаларын бүлеп, бuna бүген дә ул институт эшләй. Ошо югары һәм бuna ошо диалектта. Мәсәлән, шул март ханым без эшләнек Ырымбур балаларының эшләреннән. Башкорт балаһы яшәй Россиянең бик күп төбәкләрендә. Бuna шуңа күрә, бuna Акбодаттың даирәһе киң. Әгәр ул бит ата-әсәннән дә, тәрбиясеннән дә, укытусыннан да тора. Кеше бит бүгенге менән генә бетмәй. Мәсәлән, мөмкин журналга сынапта язылмаска, укымаска ла мөмкин. Әгәр басма бар ки, бuna хөрмәтле дуслар, карап үтегез әле. Ошайтып кына Акбодат яздырып алып, курсак кийиндерергә мөмкин. Шулай. Һәм бuna Ырымбур шәлен ябынып тора. Бу Ырымбур хатын-кызларның милли киеме бuna. Калай хәтер? Ырымбур балалары өчен эшләнгән хан бу. Шайтып һөйләшеп ихласлап, безнең вакыт үтеп тә китте. Шулай Илиза. Һәм әңгәмә адагында матбугат яшәһен дигән девиз менән торып калабыз. Килгәнегезгә ҙур рәхмәт.